Кадерле Татарстандылар, хөрмәтле мөслимлеләр. Мөслим муниципаль район советы, башкарма комитеты һәм шәхсән үз исеменнән сезне яңа 2023 ел белән котлыйм. 2022 ел гади булмаса да, тулайым алганда безнең район өчен ул уңышлы булды. 2022 ел Мөслим районының социаль-икътисади үсешендә әһәмиятле ел булды. Быел безнең аграрийлар рекордлы 200,800 тонна бөртеклеләр уңышы җыеп алдылар. Район эшмәкәрләре үсешен дәвам иттеләр. Аларның уңышлары һәм хезмәт сөючәнлеге районыбызны тагын да матурлый һәм байыта. Шулай ук районда халык өчен уңайлы мөхит булдыру буенча максатчан эш дәвам итте. Булар барысы да республиканың президент программалары ярдәмендә тормышка ашырылды. Мөслим юлларына якынча 4 километр асфальт түшәлде. Күп фатирлы йортларның ишек алларын төзекләндерү тәмамланды. 2022 елда Россия халыкларының мәдәни мирасы елы кысаларында районда күп кенә чаралар узды. Без район халкының традицияларын торгызу һәм саклау өстендә эшлибез. Мөслим фестиваль мәйданчыгына әверелде. Биредә федераль дәрәҗәдәге чаралар узды. Август 40 көне Каз өмәсе, Җиз кыңгырау моңнары фестивальләре район тормышында якты эз калдырды. Мөслим халык театры тәкъдим иткән Кәрим Тинчуринның Зәңгәршәл музыкаль драмасы районның визит карточкасына әверелде. Идел йорт 2022 театр коллективлары конкурсында гран-при яулады. Булар барысы да безнең яшь буын өчендә яхшы үрнәк. Шулай ук электрон хезмәтләр күрсәтү шартларын яхшырту буенча күп кенә эш башкарылды. Цифрлаштыру елы кысаларында район укытучыларына 165 ноутбук тапшырылды. Мин барлык мөслимлеләр исеменнән дәүләт җитәкчелегенә рәхмәт белдерәм. Киләсе елда да без барлык программаларда катнашып, тормышыбызны тагын да матуррак, көн күрешебезне уңайлырак итәрбез дип ышанам. Хөрмәтле Татарстанлылар, Мөслим районы халкы, сезнең хезмәтегез республикабыз, районыбыз үсеше өчен башкарган игелекле эшләрегез өчен зур рәхмәт. Барыгызга да ихлас күңелдән сәламәтлек, гаилә иминлеге телим. 2023 ел бәхетле ел булсын. Бәйрәм белән, кадерле дуслар. Хәерле кич, эфирдә яңалыклар, студияда мин Рима Авзалова бүгенге чыгарылышта. Өлкәннәрне хөрмәтләп, район башлыгы сугыш ветеранына бүләкләр тапшырды. Куян димәссең, алар гигант. Куяннар үстерүче Михайловка мәктәбеннән безнең репортаж. Балаларга бәйрәм бүләге, мобилизованныйларның балаларын Кыш бабай тәбрикләде. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. 2022 елның соңгы атнасы бәйрәм рухында үтте. Район башлыгы Альберт Хуҗин Бөек Ватан сугышы ветераны Салих Госманов янында булып кайтты. Район башлыгы ветеранга район хакимияте һәм Бердәм Россия партиясе исеменнән бүләкләр тапшырды. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Бөек Ватан сугышы ветераннарының сафы елдан-ел кими бара. Бүген аларның нибары берсе генә безнең арада. 97 яшын тутырып 10-нчы дистәне ваклаучы Салих ага Госмановның бүген дә хәрәкәттә булуы сөендерә. Бүгенге яшәешне оҗмахка тиңде ветеран. Иң основный җиллар тыныштан. Җиллардан бар нәрсәдә бар, ашарга чәргә Аллага шөкер хәзер нидән ипигер сөйк бакалыга барып, Мөслимгә барып Аллага шөкер, бүтән әйбердә җиткән. Җилларга тынычлык кына берсен, иминлек. Район башлыгы ветеранга иң җылы теләкләрен җиткерде. Салих абыйлар үрнәгендә яшь буынның патриотик рухта үсүен дә билгеләп үтте. Алар безгә зур үрнәк, зарланмыйча, булганына канәгать булып шөкер дип яшәүче кешеләр. Шуңа күрә без аңа күп кенә сәламәтлек, самый главный шуны теләп. Утны суны кичкән, дошман белән күзгә күз очрашып та, рух ныклыгы какшамаган Салих ага тормыш иптәше белән 4 бала тәрбияләп үстергәннәр. Ялгызы 10 елдан артык яшәсә дә, балалары, анаклары туган нигезгә эзне суытмый. Яңа елны да балалар белән бергәләп каршы алабыз ди Салих абый. Яңа ел ветераныбызга яшәү дәрте, ныклы сәламәтлек алып килсен. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бәйрәмне балалар көтеп ала. Балалар өчен бәйрәм район мәдәният йортында үтте. Анда 300-гә якын бала чакырылган иде. Бәйрәмдә район башлыгы Альберт Хуҗин да катнашты. Күп балалы гаиләләрдә тәрбияләнүчеләр шул исәптән өлешчә мобилизациялы кысаларында чакырылган райондашларыбызның балалары өчен бәйрәм чын мәгънәсендә мөгъҗизага әйләнде. Бүген инде халык
çizilip tura. Bu kaya barsan da kişi, kaya barsan da kutlular, kaya barsan da şat tavuşlar, kaya barsan da balıkta beyrem nastroyenisi var. Beyrem ruhu var. Mene şu beyrem ruhu yıl boyu saklansın. Şu beyrem ruhun düşüre turgan sebepler bulmasın. Яңа ел тамашасында һәр балага бәйрәм бүләкләре дә бирелде. Яңа ел мөгъҗизасы дип аталган театраль күренеш бер генә сабыйны да битараф калдырмагандыр. Урман җәнлекләре залга төшеп балаларны биетте дә, уйнатты да. Яңа ел алдыннан һәрбер бала мөгъҗиза көтә, бәхет, шатлык. Яңа ел һәрберебезгә бәхет, шатлык алып килсен. Бүген безнең районыбызда да бик зур чара. Һәрбер районыбыздагы балалар хөрмәтләнә. Балаларыбыз күчтәнәч пакетлары белән матур итеп бәйрәм чарасы карап бүген ял итәчәкләр. Балаларга бик матур бәйрәм үткәрәләр, ярдәмгә йөреп кирдек. Бездә дә бик матур мөгъҗизалар көтәбез. Әкиятләр карарга килдек, балаларны алып килдек икесендә. Приехали из Михайловки. Ну, очень приятно, что такое мероприятие для детей организовали подарки. Не ожидали, очень приятно, спасибо большое всем. Яңа ел алдыннан күңел һәр вакыт мөгъҗиза көтә. Бу бәйрәм исә балаларга җир йөзендә шатлык хисләренең ак кар бураннар белән бергә уралып килүен күрсәтте. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Ел башында җиз кыңгырау моңнары исемле бәйрәм үтте. Бизәлгән җигүле атлар үзәк урамына әйләнде. Әлеге чара район халкының да, кунакларның да күңеленә хуш килде. Шуны истә тотып, бүген җигүле атларда йөрү оештырылды. Бәйрәм күрке булган тройкаларда бу көнне рәхәтләнеп олысы да, кешесе дә йөрде. Хуҗалары атларны бик матур итеп, бөтен күңелләрен җан җылысын биреп, яратып бизәгәннәр иде. Шыңлап торган кыңгыраулар тавышы әйтерсең сине ваемсыз балачак иленә алып кайта. 2023 ел Татарстан Республикабызда милли мәдәниятне һәм гореф-гадәтләрне саклау елы дип игълан ителде. Инде безнең Мөслим районы алар гомер-гомергә традицияны саклап килделәр. Менә бүген дә шуның күренеше. Без инде бүген апчыктык тройкада бөтен халыкны, балаларны йөртәбез. Яңа ел алдыннан. Социаль шелтернең файдалысы шул инде ул. Мен конно-спортивный мәктәпнең аргамакка подписана язылган инде. Шуңа күрә кичәгенә укыдым да, шушындай чара оештыра икәнен белдем. Һәм үзебезнең класс белән, Тукай мәктәбенең 5нче В классы белән шушы чарада катнашырга уйладык. Без Күбәк авылыннан килдек, аттар белән йөргәнебез юк. Балаларны үзебез матур итеп йөрергә килдек. Biz ot canlı kişiler. Ot bulsa bizden de nişik diye aytayım, ekmek de bula, iş de bula. Halk da ot bilen bikin ömürge şunun bilen hizmet etken, şunun bilen dünya kurgan, ot onun bütün işini işlegen, ulardan atına indi ol üzerine kuryatı tuğanı şekilde kurgan, işçi şekilde kurgan, şolu vakitte nişik diye aytayım, onun bile birge yaşayan bana. Башларын кайрып, зур горурлык белән җиргә кәс-кәс басып, йөгереп уйнаклап баручы атларның матурлыгына сокланырлык. Мөслимебездә халыкның ялын матур итеп үткәрү өчен бик күп чаралар оештырыла. 3 атны бер итеп йөртү җиңел эш түгел. Мөслимнең Аргамак ат спорты мәктәбе егетләре бу эшнең бөтен нечкәлекләрен тоеп башкара. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бәйрәм алдыннан ярминкә уздыру матур традицияга әйләнде. Ярминкәне халык көтеп ала, чөнки продукция арзан бәядән һәм арадашчыларсыз тәкъдим ителә. Шуның өстенә Кыш бабай һәм Кар кызы катнашында бәйрәм төсен ала. Яңа ел алды ярминкәсеннән безнең репортаж. Ерак шәһәрләрдән килгән эшмәкәрләр балык, итек, пималар, какланган ит казылык тәкъдим итте. Үзебезнең җирлектә үстерелгән кышкырт продукциясына ярминкәдә ихтыяҗ зурдан булды. Ите дә бар, балыгы да бар, җимеше дә бар, чәй эчәргә тәмле әйберләре дә бар. Казлары да бар. Әгәр дә ки хәзер кыш булгач итекләр дә саталар, бик ераклардан да килгәннәр. Ассортименты бик бай, шулай ук менә шушы бәйрәм көнендә тагы бәйрәм кайфын ясау өчен безнең инде кайнар чәйләр, каймаклар белән сыйланырга була. Гомумән алганда бүген инде шушы төп мәйданыбыз герли. Без Семәк авыл җирлегеннән килдек. Үзебезнең чиста продукция белән казлар, үрдәкләр, сөт, май, сөт үсте, кыймак пешерәбез. Күңелгә шаган әйбер турысыйса алырмын дип әйтеп чыктым. Ярминкәне килгән кешеләрне дә күрергә, күңелле дәрергә ясын дип, шуны вакытта сайын булса да чыгам. Ярминкәне Кыш бабайлар һәм Кар кызлары парады бизәде. Елда бәйрәм алды ярминкәсе театральләштерелгән тамаша белән аралаштырылып алып барыла. Халык үзенә кирәкле товарны да ала, бәйрәм концертында карый. Бу ярминкәне бөтен халыкта көтеп ала инде безнеңчә. Без үзебез бәләкәй чактан шушы ярминкәләрдә йөреп үскән кешеләр буларак, үзебез дә бик куанып чыгабыз. Монда халык күп җыелган, ите дә бар, сөте дә бар, казы да бар, Аллага шөкер, барсы да бар.
Үзебез авыл советлары җыелып менә кыймаклар пешереп, халыкны сыйлыйбыз. Бу ярминкәләрне көтеп алабыз. Безгә монда бөтен нәрсә дә бар. Акмай, ит, ни аласың килсә, шул бар безгә. Менә мин акмай алырга чыктым. Бал алырга чыктым. Бал әле алмадым әле. Монда ярминкәләр бик күп, бик кирәк. Менә шул кадәр күп әйбер сайлап алырга бөтенесе дә бар. Бөтен продукция, кием салым барсы да бар. Дәмләп шәйләр ишегез, кыймаклар пешерәбез. Яңа еллар белән сезне. Мин үзем Чаллыда торам. Кунакка кайткан ел көннәрендә ярминкә дип әйткәчтен ярминкәне карарга килдем. Бик күңелле, бик мотор, бик күп әйберләр саталар. Кешегә куаныч бара йөрдә бар. Кыш бабайлар һәм кар кызлары ярминкәдә катнашучылар ва татарча биюләр бейде, үзәк мәйдан тирәли матур җырлар җырлап әйләнде. Бу көнне халыкка авыл хуҗалыгы продукциясе да мулдан тәкъдим ителде. Матур концерт программасы бәйрәм сыйларыннан һәркем канәгать калды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. 2025 ел куян елы, шуны истә тотып куян үстерүчеләр белән очрашырга булдык. Шул рәвешле куянның холык фигылен дә өйрәндек. Михайловка урта мәктәбендә берничә ел куяннар үршетәләр, алар ярминкәләрдә сатуга да чыгарыла. Куяннарга ди түгел, гигантлар, аларны мәктәп караучысы Владимир Харёв тәрбияли. Михайловканың гигант куяннары турында алдагы сюжетта. Бельгия Фландеры дөньядагы иң ире куян токымы. Куяннарның авырлыгы уртача 7-9 килограмм тәшкил итә. Бу төр хайваннарны асрау бөтен кешенең дә кулыннан килми. Ник дигәндә, алар айрым тәрбия һәм игътибар сорый. Следующий год кролика, говорят. И вот мы как раз я решил увеличить поголовье. После того, как раз до весны реставрируем клетки, все сделаем, у нас до 250 штук доходило. И я хочу вот опять сейчас, ну пускай не 250, но чем больше, тем лучше. А поголовье обязательно будем увеличивать. Шитлектә 2 айлык куян балалары да бар. Аларның авырлыгы 2 килодан артып кеткән. Куяннар үзләрен тәрбияләгән кешене әллә каян таный. Владимир абыйның тавышын ишетү белән куяннар шитлектә йөгерешә дә башлады. 5 рулонов сена и 3 рулона соломы. Это на зиму хватает. На данном зерно тонны 3-4. Но этот год как поменьше поголовья. Например, в день вот 10 килограмм уходит. Если в раз давать, вот не каждый день, 2 раза в неделю, но как сочные корма же все равно нужны. Куяннарга кышка җитәрлек азык туплаганнар. 5 төргәк салам, 3 төргәк печән, 3-4 тонна ашлык әзерләгәннәр. Кәбестәне куяннар аеруча яратып ашый. Салкынга чыдан булган Бельгия фландерлары кызу көннәрне бөтенләй яратмый һәм эсселекне авыр кичерә. Гигант гәүдәле булсалар да, куяннар тыныч булулары белән аерылып торалар. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Алда бәйрәм һәм яллар көтә. Бәйрәм кәефе бозылмасын өчен иминлекне тәэмин итү мөһим. Шуны истә тотып, бу көннәрдә ЮХИДИ инспекторлары үзенчәлекле чара уздырды. Шул хакта Лилия Шәймиева материалында. Юл хәрәкәтендә катнашучылар белән ДАИ хезмәткәрләре әңгәмәләр алып барды. Пропаганда чарасы барышында машиналарның төзеклеге, шоферларның юл йөрү кагыйдәләрен үтәп йөрүләрдә тикшерелде. Соңгы арада юл йөрү кагыйдәләрен бик бозмый башладылар. Шунысы куандыра. ДТПлар бик азайды. Аллага шөкер. Шунысы бер şey эше берүчеләр арталар кимеми. Былтыр 12 айга 92 кеше эшкән хәлдә рөлдә идарә иткән тоткарлаган булса, быел 95-ка җитте. Автоинспекторлар шоферларын якынлашып килүче яңа ел белән котлады һәм 2023 ел республикада милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителүен дә хәбәр итте. Айлардан юлларда исән миҗрәгән бозлыклар, юл йөрү кагыйдәләре төгәл үтәгез. Бозмагыз. 2023 ел Татарстаныбызда милли мәдәният һәм гореф-гадәтләр елы. Сезне якынлашып килүче яңа еллар белән сәламәт, хәерле юллар сезгә. Исән имин җиргәсен басына да юл кагыйдәләрен үтәп басында. Шул инде безнең коллектив программаларга да әкренләсеннәр. Барыгызга да исән сау йөрергә язсын, правилаларны, кагыйдәләрне, юл кагыйдәләрне дөрес иттереп үтәгез. Шул инде барыгызга яңа ел белән котлыйм, ширләмәгез, сәламәт булыгыз. Район автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучыларның барысында якынлашып килүче яңа ел белән котлый. Бу ел уңышка таба чираттагы адым булсын. Үзе белән күп кенә яңа казанышлар һәм җиңүләр алып килсен. Ә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозмыйча үтәү сезне юл транспорт һәлакәтләреннән саклап калыр. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Кемгә бәйрәм, кемгә эш, бу көннәрдә шыгарлы сыйныф укучылары сынап карау имтиханнарын тапшыра. Шул хакта тулырак Наилә Салахова репортажында.
Müslим лицейі базасында орнашқан имтихан тапшыру пунктына районның 9-11 сыйныфта білім алушы шығарылыш сыйныфы оқушылары жиналды. Шын имтихандагыча ментал излеу җайланмасы аша узып, үзләре белән бары тик ручка һәм паспорт кына алып керделәр алар. Укучылар бу этапны беренче тапкыр узалар. Аларга барысы да яңа. Оештыручылар өчен бу гадәти эш көне. İmtihanlarga kelgende bu yıl o'zgarishlar yo'q. 9 sınıflar için 4 mecburi imtihan bular indi. Rus tili, matematika ham 2 soylab alu fenden. 11 sınıflar için 2 mecburi fenden imtihan. Rus tili ham matematika ya ise profil derecesinde ya ise bazı derecesinde bir mümkünlük var. Qolgan imtihanlarını, qolgan fenlerini o'zlari tilagancha soylab ala indi 11 klass o'quvchilari. Укучылар имтиханнарга бик җитди карыйлар. Сынап карауына дигән фикер белән килешмәгәннәр күренеп тора. Зур җаваплылык тоеп әзерләнгәннәр бераз гына борчылалар, дулкынланалар да. Әмма үз-үзләренә ышанычлары да зур. Чөнки бик күбесенең киләчәктә югары уку йортларында белем аласлары килә. Үзләренең кайда укыячакларын инде тәгаенләгәннәр. Сойлау фәненнән информатиканы сөйләдем. Чөнки ул предмет миңа, ул фән миңа бик ошый. Bir ay birde anlaşıla, özüm kızıksınam şunu bilen. Elbette yege gazilenu yağın qarasak, elbette könötünü başılam, uyluyum, әзірлік бара. Мен Закирия Данияр, Токпуляр мектебінен келдім. Мен КФУға барыға ашамын. Жиынам. Бик қарашамын. Әзірленем. Мен жәмғият білім берге ойладым, чөнки ул миңа киләчәк уку йортында кирәк булачак. Бүген мин борчылмыйм, чөнки мин әзерләндем һәм борчылырга кирәк дип уйламыйм да. Укучы никадәр генә әзерлекле булса да, сынау психологик киеренкелек тудыра. Имтиханнарга укучыларны тәҗрибәле укытучылар әзерли. Алар һәр бала өчен борчылып торалар. Еллар дәвамында эзлекле шөгыльләнү генә югары баллар җыярга нигез булып тора. Бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләнү беренче чиратта укучының үзеннән, укытучыдан һәм әти-әниләрдән зур җаваплылык, тырышлык, сабырлык сорый торган әйбер инде ул. Әгәр дә инде укучы алданның үзенең укырга кирә торган юнәлешен белсә, бу өлкәдә әти-әниләр ярдәм итсә, поддерживать итсә, укытучылар инде үз чиратында шушындый укучыларны күреп, системалы эш алып барса, һәм инде укучылар зур тырышлыкларын куеп, максатка омтылырга тырышып эшләсәләр, нәтиҗәләр әйбәт була, югары була. Шуннан да укучы, укытучы әти-әни эшлеге бердәм аңлашып эшләгәндә генә көткән нәтиҗәләргә ирешергә мөмкин. Найла Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Бәйрәм темасын дәвам итәбез. Республикада 10 елга якын укучының мәдәни көндәлеге исемле проект эшли. Әлеге чара Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов патронажы белән Мәдәният, мәгариф һәм фән министрлыклары тарафыннан оештырыла. Чарада башлангыч сыйныф укучылары катнаша, бәйге җиңүчеләре президент чыршы бәйрәмендә хөрмәтләнә. Мәтрей башлангыч мәктәбенең 3нче сыйныф укучысы Рүзәл Шәрифуллин 2нче ел рәттән укучының мәдәни көндәлеге бәйгесендә җиңү яулый. Быел ул Муслим лицейының 4нче сыйныфында укучы Ойсылу Исхакованы да проектта катнашу серләренә өйрәткән. Укучыларның икесе дә җиңү яулап Казан шәһәрендә үткән президент чыршысында катнашты. Мин әлеге проектта 2 ел катнашам. Мин быел президент ялкысында булдым. Мин беренче тапкыр катнашам бу конкурста. Миңа бик ошады. Без Муслимның паркларында, музейларда, китапханәләрдә йөрдек. Мәктәптән кайту белән сайтка постлар яза идем. Киләчәктә конкурсларда актив катнашачакмын. Бәйгедә катнашучы башлангыч сыйныф укучылары ел дәвамында төрле мәдәни чараларда катнашалар. Музейларда, китапханәләрдә булалар, истәлекле урыннар белән танышалар. Алардан алган хис-тәэсирләрен, фотоларын махсус порталдагы көндәлекләренә теркәп баралар. Балаларга аларның әти-әниләре дә ярдәм итә. Төрле җиргә барганда инде иң мөһиме шушы укучының мәдәни көндәлеген онытмаска. Аның белән төрле җирләрдә фотога төшеп, аннары шул фотоны сайтка урнаштырып, һәм инде 5 җөмләдән яки күбрәк җөмләдән торган пост язырга.
Чыннан да инде бала моны үзегенә булдыра алмый, әтиәнинең ярдәме кирәк. Бала шул сайтта утыра һәм башка балаларның постларына лайклар куеп, аларга комментарийлар яза. Күбрәк пост куйган сайын баланың инде шансы арта дип әйтәм инде. Әлеге проект 2014 елдан бері эшли, һәм без әлеге проектта гаиләбез белән шул чордан катнашабыз. Ул вакытта мин иң мәдәни әти-әни номинациясында җиңү яулаган идем. Хәзер исә 2 этаптан торган конкурста катнашып, мәдәни көндәлекнең әти-әниләр комитеты составына керү бәхетенә ирештем. Һәм без әлеге комитетта балаларның эшләре белән танышабыз, аларның эшләренә бәя бирәбез һәм әлеге проект алга китсен өчен Мәдәният министрлыгына булышабыз. Ел сайын берничә этапта үткәрелүче укучының мәдәни көндәлеге бәйгесе республикабызда инде 8-нче ел үткәрелә. Бу проект үзенчәлекләре нәрсәдән гыйбарәт соң? С 2014 года многие дети, ребята, стали участниками данного конкурса. Конечно, хотелось бы, чтобы больше детей нашего района участвовали в данном конкурсе. И, естественно, без помощи родителей это невозможно. Потому что надо зарегистрироваться на портале, и нужно овладеть нужной информацией. Без помощи взрослых детям это не под силу. Можно обратиться за помощью к нам, в Центральную детскую библиотеку. Мы обязательно все подскажем. Киләсе елда районыбыздан җиңүче балалар саны артсын иде. Кичкенә чагыннан ук мәдәнияткә тартылган бала матурлыкны күрергә өйрәнеп үсәчәк. Мондый кешенең күңелендә һич кенә дә усаллыкка һәм начарлыкка урын булмас дигән ышаныч бар. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Мәдәният темасын дәвам итеп, Муслим туган якны өйрәнү музеенда яңа күргәзмә эшли. Туган як җылысы дип исемләнгән күргәзмәдә якташыбыз Тәслия Мәҗитованың картиналары урын алган. Күргәзмәне ачу тантанасына Тәслия ханым үзе дә кайтты. Татарстан рәссамнар берлеге әгъзасы Тәслия ханым Мәҗитова Сөякәй авылында туып үскән. Бик күп жанрларда актив эшләүче рәссам буларак танылу алган. Гомере буе балаларга сынлы сәнгать серләрен өйрәткән якташыбыз үзенең шәхси күргәзмәсе белән Татарстан шәһәрләре буйлап турны оештыра. Чираттагысы туган ягы Мөслимдә. Кичкенәдә инде без теге карандаш белән шакмаклы кәгазьдә рәсем ясасак та, тора мин менә уйлый башладым, бу хисләремне нәрсәгәдер төшерергә кирәк иде. Шуңа күрә мин Леногорскийның педагогия училищесына кирип, анда укыдым. Хезмәт юлымны үзебезнең Әмәкәй мәктәбендә башладым. Аннан соң Шаллы дәүләт педагогия институтының худграфын бетердем. 40 яшымда мин кабат кулыма пумала, карандаш алдым. Якташыбызның иҗаты белән якыннан танышырга райондашларыбыз күп килде. Тантанада Тәслия Мәҗитованың авылдашлары, курсташлары, дуслары истәлекләр белән уртаклашты. Салават күпер шикелле, шундый менә үзе дә шундый менә шәхес, якты, шундый җылылык бер күп торганнан бер төрле. Менә шушы күргәзмәдә мин аның беренче тапкыр эшләрен күрдем. Эшләре дә аның шундый һәрберсенә төрле төсләрдән матур булып, җылылык белән нур бәреп торган кебек. Һәрбер эше үзенә җәлеп итә. Без аның белән Октябрь 8 еллык мәктәбендә бергәләп укыттык. Тәслиянең ул мәктәптә эшләгән елларында мин рәсем ясаганын бик хәтерләмим. Менә мин инде аның бүгенге выставкасына килеп, мин бик шаккаттым. Чөнки аның рәсемнәре шул кадәр үзенчәлекле, шул кадәр матур һәм безнең табигатьне, үзебезнең табигатьне күреп, аның хезмәтләре белән мин бик сокландым. Гомере буе балалар белән эшләгән Тәслия ханым сәнгать мәктәбе укучылары белән дә очрашты. Балалар тормыш конкурс жанрында иҗат ителгән картиналарның эштәлеге белән бәйле кызыклы уеннарда катнашты. Миңа выставка бик тә ошады. Тәслия апа бик тә матур ясый. Миңа бөтен әйбер дә ошады. Әнкәй безнең шигәргә ярата иде. Менә мондагы рәсемнәрнең күпчелегендә минем инде шигү, бизәкле орнаментларында. Алар барсы да минем өемдә, әнкәйнең истәлеге булып сакланалар бу бендертишлары. Якташыбызның милли рухлы сынлы сәнгать әсәрләре бүгенге көндә Татарстан музейларында һәм шәхси коллекцияларда саклана. Туган якны өйрәнү музеенда Тәслия Мәҗитова иҗаты белән ай дәвамында танышырга мөмкин. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бәйрәмнәр белән сезне.
Роберт Миннуллин. Әнкәйләргә Алла ярдәм бирсен. Оларгадыр бөтен авырлык. Әнкәйләргә безнең йолдызлардан, я кояштан һәйкәл саларлык. Дувылларга каршы китәбез без. Утлар, сулар, күк мәкчелә. Туган өйгә юлны онытабыз. Әнкәйләр барсын кичерә. Якын дуслар ташлап китә безне. Хыялларын күпләр югалта. Әнкәйләргә кайтып егылабыз. Әнкәйләр безне юата. Олар гына безне онытмыйлар. Олар гына чынлап ярата. Синең белән бергә сөенә дә, кайгыларың булса тарата. Әнкәй кисен тыя күңелебез, әнкәй кешен тыя кулыбыз. Безгә бер дә үпкәләмәсеннәр, әнкәйләргә сәҗдә кылыгыз.